Һәм нәрсә дигәнеге әле? Ләгънәт була дигәнеге. Шулаймы? Һәм менә моңа дәлил инде безнең муслим җыентыгында килә торган хадис: "Лә'аналлаһ акала риба ва мукилуху". Фаззада Тирмизи ва шахидихи ва катибуху. Муслим җыентында килә: Аллаһ да ләгънәт кылды ди шушы рибаны ди, ашаучыны ди, һәм эшләүчене ди. Ягъни шушы риба сферасында эшләүчене ди. Һәм инде Тирмизи җыентында моңа өстәлеп, шушы хадискә өстәлеп инде икенче риваят килә: "Ва шахидейхи", ягъни русча шахид, свидетель, була бит анда теге поручительләр, анда свидетельләр шулай ди, һәм язучы ди. Менә Аллаһ та ләгънәт кыла ди шушы рибаны ди бирүче ди, рибаны ди алучыны ди, һәм шахидләрне ди риба биргәндә, шушы свидетельләр манда поручительләр кемнәр инде, һәм язучыны ди, кем шушы килүшене договорны төзи ди. Аллаһ та шушы бөтен дүрт төрле кешегә дә ди Аллаһның ләгънәте була ди. Һәм икенче шулай хадисендә Насаи җыентыгында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Акала риба ва мукилуху ва катибуху иза аламу зали мал'унуна аля лисани Мухаммадин яумал қиямah". Шушы riba ди эшләүче ди, алучы ди, аны язучы ди, әгәр дә белә торып инде моны эшләсәләр ди, бу ди Мухаммад, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямнең теле белән ди ләгънәт кылыначак кыямәт көнендә ди. Кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәллям бу кешеләргә инде нәрсә? Ләгънәт кылачак. Шәфәгать тә кылмаячак, якламаячак та, киресенчә инде батырачак, ләгънәт кылачак. Бу безне инде куркытырга тиеш, менә шушында инде куркыныч безне куркыткан хадисләрдән инде. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Муснад Имам Ахмад җыентыгында килә торган хадистә, бер җирлектә ди зина һәм инде риба тарала икән ди, шушы кешеләр ди инде Аллаһның газабына дучар булалар ди. Аллаһның газабы киләчәк менә бу кешеләргә ди. Хәзерге көндә инде моны күреп торабыз. Зина да тарала, риба да тарала. Һәм инде Аллаһның газабына да дәлилләр бик күп. Шулаймы? Нинди генә авыртулар юк, нинди генә кайгы хәсрәт килми хәзерге көндә. Һәм кеше үзенең шушы малына да бик җиңел карый башлады. Ул аның кәсебе халалмы, хараммы, аңа хәзер бәрибер. Һәм моңа дәлил булып та тора Бухари җыентыгында хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Аля-наси заманун ла юбали ар-раҗулу мин айна асаба ал-мал мин халал ау харам". Җитер ди шундый вакытлар ди, Пәйгамбәрбез әйтә, кеше ди уйлап та карамас ди, аның малы каян килә икән ди. Харам юл беләнме, халал юл беләнме? Ул аны уйлап та карамас ди. Хәзерге көндә бездә шулай бит. Уйлап та караган юк, кешенең ни генә кәсеп итми, ул сорамый да, "Менә бу эшем халалмы минем? Менә бу гамәлем минем динебезгә туры киләме?" Чөнки бит менә бу рибаның да нинди генә төрләре юк, нинди генә товарлар алып булмый. Шуңа күрә Аллаһ карап тормый. Һәм менә бу ачыктан ачык инде дәлил булып тора.